Республиканың иң күркәм бәйрәмнәренең берсе Гүзәллек бәйгесе үзенең тарихын 1992 елдан Нәүрүз гүзәле дип аталган проекттан башлап китә. Азатлык бу чара күпләр өчен яңа да истә кала торганда булып чыга. Бәйге беренче көннәрдән үк кызларның сәләтләрен бәяләү, аларның рухи дөньясын ачуга корыла башлый. 90нчы елларда туган илебез төрле халәтләргә керүгә карамастан, Нәүрүз гүзәле тирә-якны сихри бер ямгә күмә. Татар кызларының тышкы һәм күңел матурлыгын данлаучы чара берникадәр вакытка тукталып кала. Кайчандыр үзе Нәүрүз гүзәлендә катнашкан Зәлия Ахунова бәйгегә янә җан өрә һәм проект зур сәхнәгә кайта. Башкортстан Республикасының иң күркәм чараларының берсе. Чөнки монда тарих та, гырыф-гадәтләр дә, ичке һәм тышкы матурлык та бар. Бездән башка аны кем үткәрәчәк? Ул барыбер дә яңа үткәч, көз җиткәчме, җәй булгачмы, шушы чара белән яна башлыйсың, сценарий турында уйлый башлыйсың, кызлар шылтырата башлый, кайчан үткәрәсез дип. Һәм шушы кызларның талантын, матурлыгын, самимилеген күреп, ниндидер көч килә, һәм ул өстән килә, һәм һәр вакытта да матур итеп килеп чыга. Бу чараның үз фәрештәсе бар. Еллар үтә, тормыш, яшәеш белән компьютер һәм яңа технология гасыры идарә итә башлый. Гүзәлләр бәйгесе дә татар кызы исемен ала. Эчтәлеге, салынган мәгънәви нигезе ныклы кала, үзгәрми. 2013 елдан башлап аны Берлек төбәкара иҗтимагый агарту оешмасы үз канаты астына ала. Оештыручылар өчен татар кызы бәйгесе ул бәйге генә түгел. Ул безнең әниләребезнең, әбиләребезнең, апаларыбызның, сеңелләребезнең, киленнәребезнең, кызларыбызның күңел матурлыгына, аларның чыдамлылыгына. Бүген татарның күркәм юбилеен билгели. Еллар дәвамында дистәләгән кыз күңелендә рухи матурлыкны үстерүдә, төпле фикер йөртергә, тормышта үз юлын табырга ярдәм итә. Татар кызы бәйгесе милләт кызларының күзгесенә әверелә. Бакчаның бер почмагында мин утырдым, тыңладым да мин ирексез яшьлегемне уйладым яшьлегемне. Син сазыңны
Кіші болу әнилерге бәйлі икен. Барыбыз да көріп тұра милләтләрне, хөнәрлене, мәгрифәтле булганнарны. Яхшы итеп күзне ачып карасак без, барысы да яхшы әни хикмәтләре. Гыйлем белән үзебезне ныгытыйк без, белем һөнәр нуры белән агар әзерлик без. Киләчәккә көнебезне терәтик без, халкыбызга яхшы әниләр әзерлик без. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Әссәләмә дусларыбыз. Язның иң матур мәле, апрель кичәсендә сезне сәламләүебезгә шатбыз. Быел Уфада 15-нче тапкыр уздырылган Татар кызы бәйгесе Башкортстанда игълан ителгән гаилә елына багышланды. Шушы матур сәбәп уңаеннан конкурсны оештыручылар хәйриялек кысаларында өлкән яшьтәге кешеләрне, күп балалы гаиләләрне һәм татар теле укытучыларын бәйрәмгә кунак итеп чакырды. Хуш килдегез, кадерле тамашачыларыбыз. Гүзәллек һәм яшьлек бәйрәменә рәхим итегез. Күркәм чараның оештыручылары: Башкортстан халыклары ансамблеясы, Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясе, Башкортстан Республикасы Берлек Татар милли мәдәни иҗтимагый оешмасы, 2018 елның татар кызын билгеләү безнең бүгенге төп максатыбыз. Бәйгедә катнашучы кызларыбызның уңганлыкта булганлыкта, талантларын тамашачылар алкышларыгыз белән сез һәм мәртәбәле жюри рәисе Илдар Әзгамулы Хәҗиев, Уфа Нур Татар дәүләт театры директоры, Лейсән Рәфис кызы Николаева, Опора России төбәк бүлекчәсе рәистәше, жюри рәисе Идрис Мөдәрис улы Газиев, җырчы, Татарстанның һәм Башкортстанның халык, Русиянең ат казанган артисты, Нәфисә Фәйрүз кызы Акчурина, Башкортстан Республикасы Берлек Татар милли мәдәни иҗтимагый оешмасының башкарма директоры, Мөдәрис Хәсән улы Шихабетдинов, Мехатрон фирмасы генераль директоры, Динара Раил кызы Гайсина, Риком компаниялар берлеге директорлар советы рәисе, Артур Айрат улы Насретдинов, Лукойл Интеркарт җәмгыятенең әйдәүче белгече, Миләүшә Фуат кызы Каһарманова, табиб-психолог, Наурыз гүзәле 2004 конкурсы финалисты, Руслан Ирекулахунов, Русия рәссамнары иҗат берлегенең әгъзасы, Галия Гадел кызы Сәйид Баталова, Серафимовская Пушинка җәмгыяте вәкиле, Тәбриз Мөдәрис улы Яруллин, Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесенең урынбасары, Бөтен дөнья татар яшьләре форумы рәисе, Халыкара татар кызы 2018 конкурсының башкарма директоры. Шулай ук безнең арада махсус кунак, Уфада уздырылган халыкара гүзәллек бәйгесе җиңүчесе Гөлназ Гатина, Казан шәһәре. Жюрида утырган гүзәл затларга чәчәкләр тапшырыла.
Кадерле жюри ағзаларыбыз, шушы чәчәкләрне чын күңелдән Быел Башкортстанда татар кызы бәйгесе 15-нче тапкыр үткәрелә. Алик Харис улы Лукманов җитәкчелегендә 1992 елда Азатлык татар яшьләре берлеге тарафыннан беренче бу Нәүрүз гүзәле татар кызы кебек гүзәллек бәйгесе өчен саллы сан, диде Азат. Менә алар төрле елларда милләтебезнең йөзен билгеләгән Нәүрүз гүзәлләре, татар кызлары. 1992 ел. Резида Гатауллина, Уфа шәһәре. Ел. Зәлидә Галимова, Бүздәк районы. 1997 ел. Гүлназ Әхмәтҗанова, Туймазы районы. 98 ел. Дамира Сәетова, Илеш районы. 2000 ел. Айгүл Усманова, Шаран районы. 2001. Лилия Исмагилова, Федоровка районы. 2002. Земфира Әбелкарамова, Дүртөйле районы. 2003. Лейсен Габделисламова, Дүртөйле районы. 2006. Лейсен Салахетдинова, Стәрлебаш районы. 2013. Рима Ямалдинова, Дүртөйле районы. 2014. Алина Гиззатуллина, Туймазы районы. 2015. Альбина Хаматова, Туймазы районы. 2016. Эдельвейс Ихсанова, Федоровка районы. 2017. Регина Равилова, Ярмәкәй районы. 'Менә алар, безнең үткән елларның Нәүрүз гүзәлләре. Һәм ниһаят, быелгы гүзәлләребез белән танышыр вакыт җитте. Каршы алыгыз 2018 елның татар кызлары.
татар кызлары ханума никах өчен мөселман күлмәкләренең коллекциясын тәкъдим итә. Рита Ахметова, Дүртиле районы. Эй, Ходаем, сиңа шын күңелдән мөрәҗәгать итәм. Йөрәгемә сыймаган бәхет хисләре өчен сиңа зур рәхмәтемне белдерәм. Гел елмаю, наз тоеп яшим. Рәхмәт, Ходаем. Рәхмәтемне сиңа әти-әни, газиз абыем өчен әйтәм. Чөнки син мине бәхетле итәр өчен аларны исән сау яшәтәсең. Минем таянычлы кешеләрем итәсең. Күңелем көр булганга, тәнем җиңел. Аякларым тыпырдап биргә әзер торалар. Рәхмәт сиңа, Ходаем. Илнара Зиннурова, Шаран районы. Бүгенге көндә мин шул кадәр бәхетлемен. Мөселман кануннары буенча яши гаиләбез. Әнием дә, әтием дә бик акыллы, тырыш, тыйнак кешеләр. Мин аларга рәхмәтлемен. Рәхмәт, Ходаем, әтием, әнием булган өчен. Аларның җылысын, терәген тоерга мөмкинлек биргән өчен. Мин һәрбер баланың гаилә бәхетен тоюын телим. Амин. Эльвира Гафарова, Мәләвез районы. Мәрхәмәтле, һәр нәрсәгә көчү җитүче Аллаһым, рәхмәт укыйм сиңа. Тату, тыныч һәм тырыш гаиләдә туганыма мин үземне иң бәхетле кеше дип саныйм. Чөнки минем горурланырдай әтием, үрнәк алырдай әнием, сокланырлык апам һәм таянырлык иркәм бар. Тату булып, бер-беребезгә терәк, җанга җан булып, бергә гөрләшеп, куанып яшик. Юлларыбыз ачык булсын. Әйбәт кешеләр генә очрап торсын. Сугышлардан, кайгылардан, ачлыктан сакла. И, Ходаем. Лияна Каримова, Туймазы районы. Аллаһы Тәгалә, синең мәрхәмәтең белән мин зур һәм тату гаиләдә туып үстем. Әти-әниемнең 4 баласы арасында төпчеге.
Тілеклеремнің ең зурысы, алдағы тормышымда сөйген ярым білән матур гаилә төзү. Ходаем, бир миңа үз кешемне очратырга, аның белән озын, бәхетле гомер узарга, әни булу бәхетен тоерга. Үземнән соң бу җирдә якты эз калдырырга. Лиана Каюмова, Агыйдел шәһәре. Мин тулы, үрнәкле татар гаиләсендә тәрбияләнәм. Әниебез приютта тәрбияче булып эшли. Ата-ана назыннан мәхрүм булган балаларны карый. Приютка кергән саен ятимнәрне күреп, йөрәгем сыкрый. Аллаһ Тәгаләм, синнән аларга да гаилә бәхете, ата-ана назы сорыйм. Бүтән дөньяга уран салып, Ходаем, сиңа мөрәҗәгать итәм. Күк кәнсәләреннән илем, республикам, халкым, гаиләм сугыш күрмәсен. Ата-ана назы дигән улы бәхеттән мәхрүм итмә, Раббым. Айгөл Сабирова, Кушнарен районы. Шын күңелемнән рәхмәтлемен Ходаема. 4 саны түгел, бәхетле сабый итеп яраткан ул мине. Нинди бәхет, янымда якын кешеләрем, әти-әнием, Баһадирдай 4 абыем булу. Бәхетлемен тыныч тормышта яшәүемә. Тынычлык ул, сугышсыз яшәү, кан кыйышларсыз яшәү. Ходаема шөкер кылам, ялварам, үтенәм, зинһар өчен мине әти-әниемнән, туган җиремнән, туган телемнән, туганнарымнан аерма. Алсу Хайдарова, Благовещен районы. Һәр кемнең гомере туган йортыннан, гаиләдән башлана. Безнең гаилә нык тату һәм бердәм. Әтием, әнием, мин һәм сеңелем. Әтием һәм әнием биргән тәрбия, мөнәсәбәт, мөхәббәт, тырыш безгә төпле нигезләр салды. Җырга, биюгә, укуга, сөю хисе уятты. И Аллаһым, безгә дә алардан калышмаска, аларның теләкләрен акларга, күп һөнәрләргә өйрәнергә рәхмәтләреңне сал. Минем өчен дөньяда иң кадерлесе гаиләм. Саклашы, Аллаһым, гаиләмне. Аделина Исхакова, Стәрлебаш районы. Мин март кызы. Шуңа микән гел елмаеп килә торасым. Яз кызларын Ходай Тәгалә сөеп яраткандыр күрәсем. Язмыш мине әткәй-әнкәемнең мөхәббәте белән пар иткән. Тату гаиләдә үскәннәрдән бәхетлерәк кеше бар микән? Рәхмәт, Раббым, яраткансың хатын кыз итеп ширгә. Мөкаддәс бурыч биргәнсең. Ана булырга илгә. Шулпан Кашанова, Балтач районы. Аллаһ Тәгаләм, берсен, барсын, барында күрәсең. Мин биргә яратам. Киләчәгемне дә сәнгать белән бәйлисем килә. Булачак гаилә тормышымны да имин алып бару минем бурчым. Чөнки мин хатын кыз. Әнием миңа иң зур үрнәк. Миңа аның кебек гаилә алиһәсе булырга язсын. Шушы максатларымны чынга ашырырлык көч бир. Мине ярдәмнән ташлама. Алсу Ишбулдина, Стәрлебаш районы. Эй Раббым, бүләк итеп биргәнсең миңа гомерне. Рәхмәт сиңа. Яңа гына дөньяга килгән чәчәкне ничек сакларга, үстерергә, назларга, су сибеп торырга ихтияҗ булган төсле, миңа да син пар канатларым, әти-әниемне биргәнсең. Бәләкәч туганнарым, әби-бабайларым, туган йортым бар. Мең рәхмәт сиңа. Эй Ходаем, ташламашы, күрсәт зинһар мәрхәмәт.
Күңелемдә дәртем булсын, җаным, тәнем сәламәт. Шушы матур көннәр өчен, әткәм өчен, әнкәм өчен, нурын сипкән кояш өчен. Эй Ходаем, мең рәхмәт. Гөлшат Шаяхмәтова, Кушнарен районы. Эй Раббым, рәхмәт миңа гомер биргәнеңә. Мине 6 балалы ишле гаиләдә яратканыңа. Эй Раббым, гаиләбезгә тигезлек һәм тынычлык биреп, мәхәббәт һәм мәрхәмәт белән яшәргә насыйп ит. Апайларыма, газиз әти әниемә исәнлек һәм сабырлык бир. Үземне һәм якыннарымны бәла-казалардан, бөтен начарлыклардан сакла. Улуг Тәңрем, синсез бу матур дөньябыз булмас иде. Без яшәмәс идек. Шуның өчен зур рәхмәтемне сиңа белдерәм. Айгөл Гыйззатуллина, Миякә районы. Гаилә тормышның нигезе. Әти-әни аның тоткасы булса, балалар гаиләнең көзгесе. Гаилә җылы учак. Гаилә ни кадәр нык булса, аннан килгән җылылык шул кадәр көчле була. Җир йөзендә иң гүзәл, иң олы сүз, иң матур сүз әни, әни диеп телем ачылган. Ул минем таянычым, куанычым, якты кояшым. Минем шундый канатым булганга, бар галәмгә, галәмне яраткан Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтлемен.
Татар опера җырчысы, Башкортстанның һәм Татарстанның атказанган артисты, Башкортстан Республикасы Шайх Задабабич исемендәге премия лауреаты, Русиянең алтын битлек театраль премиясы лауреаты Илһам Валиев. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Бәйрәм белән барчагызны да. Һәм инде менә үзебезнең мөселман кызлары, татар кызлары, шулай ук башкорт кызлары барыбызга киләчәктә уңышлар телим һәм инде хатын-кыз бәхете телим барчагызга да. Киләсе җыр шул ук татар халык көе Күн авылы булыр. Sandık aşım
sağ bulağız tuğanlar. Dünya halin verip bulmay sağ bulağız tuğanlar. Dünya halin verip bulmay sağ bulağız İlham Valiyev. Зур рәхмәт. Азат, безнең заман милләтпәрвәрләр, меценатлар, иганәчәләр заманы ул. Мин синең белән килешәм әлбәттә, Гөлназ. Тик нәрсә әйтергә телисең син бу сүзләрең белән? Бүген шушы залда җыела алуыбыз да нәкъ менә аларга бәйле. Татар кызы 2018 бөтен Россия гүзәллек бәйгесенең иганәчеләренә мең рәхмәтләребезне җиткерәбез. Менә аларның исемнәре. Лукойл Интеркарт нефть компаниясы, Башкортстан Республикасы Уфа шәһәр советының 3-нче чакырылыш депутаты Артур Роберт улы Абдуллин җитәкчелегендә. Мегатрон шикләнгән җаваплылык җәмгыяте генераль директоры Мөдәррис Хәсән улы Шихабетдинов. Хәзинә тур оешмасы җитәкчесе, Башкортстан Республикасы Дәүләт җыелышы курултайы депутаты ярдәмчесе, Башкортстан Республикасы тур индустрия ассоциациясе рәисе Камил Алим улы Сиражетдинов. Сирамефимская Пушинка фабрикасы директоры Рәсим Касым улы Сәйд Баталов. Пакер җаваплылыгы шикләнгән фәнни тикшеренү фирмасы директоры Марат Мирсат улы Нагуманов. Эль-студия гүзәллек, үсеш һәм сәламәтлек үзәге Опора Россия бөтен Русия кеше эшкуар иҗтимагый оешмасының Башкортстан төбәк бүлекчәсе рәистәше Ләйсән Рафис кызы Николаева җитәкчелегендә. Атола кунакханәләр комплексы директоры Марс Рузиль улы Гарипов. Башкортстан сәүдә ассоциациясе рәисе Фәрид Хөрмәтулла улы Гыйндуллин. Риком компаниялар төркеме Башкортстан Дәүләт җыелышы курултай депутаты Ринат Фуат улы Райманов җитәкчелегендә. Нефтекама трубалары компаниясы җәмгыяте генераль директоры Илнур Җәүдәт улы Камалов. Русиянең татар авыллары иҗтимагый оешмасы Совет рәисе эшкуар Фәнир Гыйлметдин улы Галимов. Дары Башкири җәмгыяте генераль директоры Азат Шарифҗан улы Йосыпов. Шулай ук бик зур ярдәм күрсәттеләр. Башкортстан Халыклар Ассамблеясы төбәк бүлекчәсе рәисе, Русия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты, Мәдәният комитеты рәисе урынбасары Зөһрә Җиһанур кызы Рахматуллина. Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясе рәисе, Башкортстан Республикасы Дәүләт җыелышы курултай депутаты Римма Әмир кызы Утяшева. Башкортстан Республикасы эшкуарлар ассоциациясе президенты Рөстәм Зиф улы Фатхуллин. Татарстанның Башкортстандагы даими вакиле Ранель Рубил улы Зинатуллин. Уфа Нур Татар дәүләт театры директоры Илдар Әзхәм улы Хаҗиев. Башкортстан Республикасының Дәүләт җыелышы курултай депутаты Рамил Имамәгъзәм улы Бигнов. Уфа шәһәре Киров районы мөселманнарының Ихлас дини оешмасы имам хатибы Мөхәммәд Мустафа улы Галләмов. Сарби ательесі җитәкчесе Саимә Дамир кызы Хасанова. Никах өчен мөселман киемнәре Ханума магазины җитәкчесе Гөлсинә Карам кызы Сафина. BGN Европа хатын кызлар киеме салоны җитәкчесе Айгөл Феликс кызы Калимҗанова.
Бүтін Dünya Татар Конгрессы, Башқұртстан Республикасы Татарлары Конгрессы. Клавдия Абрамовой урамының бірінші юртында орнашқан Flower Star шешке кілет кибітті директоры Азат Рамилулы Абдурахманов. Уфа Роза Ок сайты. Һәм шулай ук мәгълүмати ярдәм күрсәткән партнерларыбызга да рәхмәтләребез барып ирешсен иде. БСТ, ТНВ, Туган тел, Вся Уфа телеканаллары, Сөембикә, Тулпар журналлары. Шулай ук кадерле тамашачылар, Кызыл таң, Өмет, Диләфрүз газетләре, Россия, Башкортстан, Юлдаш радиолары. Игенәчеләргә эшләрендә зур уңышлар, үзләренә сәламәтлек, гаиләләренә иминлек теләп, bir alkışlap alıyıq әлі. Зур рәхмәт, дуслар, алкышларыгыз өчен. Һәм инде көчле алкышларыгызны туктатмыйча каршы алыгыз сәхнәдә хөрмәтле җырчыбыз Идрис Газиев. Seylenir şiir dolu kıpkızıl düğmeler Yar boylap atlıylar aşıklar Suda şaykalar gümeler Yaratam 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 Şu tutta taratma hisenler Elle sandığı kanar şikeller Yarlarga kaytarman deysen mi? Yaratam, yaratam, yaratam Şudukta taratma isen ne? Elle sondulkanlar şikelle Yarlarga kaytarman deysen mi? Suda güzlerini güzgüsü Sularda ömürler ağışır Ütkenler kaldılar Yırakta kulakta tiksinin davışı Yaratam, yaratam, yaratam Şudukta taratma hisinde Elle sondulkanlar şikelle Yollarga kaytırman deysin mi? Yaratam, yaratam, yaratam Taratma hisende Elle sondulkanlar şikelle Yarlarga kaytarman deysen mi? Yarların min tüge Yarakta min anı Alarga jiterge Suda şaykalla Kıymeler yok parlar Utarıp gitirge Yaratam, yaratam, yaratam Şudukta taratma hisinde Elle sondulkanlar şikelle Yarlarga kaytarman deysen mi? Yaratam, yaratam, yaratam Şudukta taratma hisinde Elle sondulkanlar şikelle Yarlarga kaytarman deysen mi? Yaratam, yaratam, yaratam Şudukta taratma hisinde Elle sondulkanlar şikelle Yarlarga kaytarman deysen mi? Yok, yaratam, yaratam, yaratam Şudukta taratma hisinde Elle sondulkanlar şikelle Yarlarga kaytarman deysen
ме. Яратам, яратам, яратам. Яратам, яратам, яратам. Яратам, яратам, яратам. Татарстанның һәм Башкортстанның халық Русия Федерациясының ат казанган артисты Идрис Мөдәрис улы Газиев һәм аның бүген туган көне. Без аны чын күңелебездән котлыйбыз. Бу алкышлар сезнең өчен һәм 58 яшь миңа бүген. Flower Star чәчәк гөлләмәсе. Рәхмәт, мин бәхетле. Нинди шундый зур бүләк минем туган көнгә бәйрәм. Кызлар, бәхетле булыгыз. Зур рәхмәт. Идрис абый, без дә сезне бик яратабыз. Зур рәхмәт. BGN салыны Европа хатын кызлар киеме коллекциясы белән безнең кызлар. BGN бары тик сезнең өчен.
шундый сагындым, сизәсең микән шуны? Айны болытлар капласа, табарсың микән юлны? Син дә шулай сагына калсаң, карама җилләренә, җыр булып килеп керерсең, наз тулы йөрәгемә. Син дә шулай сагына калсаң, карама җилләренә, җыр булып килеп керерсең, наз тулы йөрәгемә. Мин сине шундый сагындым, күзләрем шуна моңлы. Ак бураннар урап алса, табарсың микән юлны? Син дә шулай сагына калсаң, карама җилләренә, җыр булып килеп керерсең, наз тулы йөрәгемә. Син дә шулай сагына калсаң, карама җилләренә, җыр булып килеп керерсең, наз тулы йөрәгемә. Син дә шулай сагына калсаң, карама җилләренә, җыр булып килеп керерсең, наз тулы йөрәгемә. Син дә шулай сагына калсаң, карама җилләренә, җыр булып килеп керерсең, наз тулы йөрәгемә. Җыр булып килеп керерсең, наз тулы йөрәгемә. Татарстанның ат казанган артисты Алсу Әбелханова. Азат, безнең шибәр, гүзәл кызларыбызга тагын да шибәрләнеп, тагы да матурланып, бизәнеп алырга кирәк, һәм инде шулай ук ял итеп алырга кирәк. Әйе, Гөлназ, аңлыйм. Шуңа күрә, кадерле тамашачылар, дуслар, сезгә дә бераз ял итеп алырга кирәктер. Ял итеп алыйк. 15 минут. Тәнәфес, дуслар.
Апабай? Исәнме, кызым? Адаштың мәллә? Адашмаганмындыр дип уйлыйм. Дөрес килдем бугай. Кая килдем дип килдең соң? Бик күп сорауларым җыелды. Шул сорауларга җавап таба торган җир кирәк миңа. Нинди сораулар алар? Без кемнәр бу җирдә? Кайсы кавымнан без? Тамырларыбыз кайлардан? Югыйсә, үзенең кем икәнен белмичә, күпме кеше яши бу җирдә? Андыйларны тарих үзенә юта бара. Алар югала, эзләре җуела. Безнең эзләр җуелмагандыр әле. Менә шул эзләр буйлап килдем дә инде мин. Аларны табып, рәсемгә төшереп калдырасым килә. Рәссам буласым килә минем. Иң бөек рәссам. Кайдан эзләдең инде аларны? Китаплардан эзләп карадым. Китапларда бөек эшләр, бөек вакыйгалар турында гына язалар. Беракалла, бик изге ният белән йөрисең икән, кызым. Белмим, синең сорауларыңа җавап табалырбызмы? Шулай да булышып карыйм. Шул эзләрне калдырган кешеләр белән танышырбыз без хәзер. Син инде үзең нәтиҗә ясарсың. Кемнәр без? Кайдан без? Кая барабыз? Яшьлекләре бөек ватан сугышы елларына туры килеп, тыл тормышының бөтен авырлыгын үз җилкәсендә күтәргән, ләкин гүзәллек хисе җуймаган нәфис затлар бар. Шуларның берсе Миләүшә Гали кызы Муртазина. 2 консерватория тамамлый. 1954 елдан Уфа шәһәренең училищесында укыта башлый. 1969 елдан Уфа сәнгать академиясында эшли. Кафедра мөдире була. Доцент, профессор. Күз алдына китерәсезме? РСФСРның ат казанган сәнгать эшлеклесе. Уфа шәһәренең шәрәфле шәхесе. Хезмәт ветераны медале. Салават Юлаев ордены иясе. Миләүшә Гали кызының хезмәт стажы 73 ел. Миләүшә Гали кызы үзен оста педагог итеп кенә түгел, акыллы киңәшче, тәрбияче, гыйльми хезмәткәр итеп танытты. Улы Владислав Муртазин да, кызы Ләйлә Муртазина да әниләре салган сукмактан киткән. Бүген инде фидакар хезмәтенең әҗерен күреп, бәхетле картлык кичерә. Башкортстан Республикасы Дәүләт җыелышы Корылтай депутаты, Башкортстан татарларының милли мәдәни мөхтәрияте җитәкчесе Римма Әмир кызы Утяшева. Ул дөньядагы иң гуманлы һөнәр иясе, акушерка, ягъни киндек әбисе. Римма Утяшева бик күпләр өчен терәк була алган сирәк кешеләрнең берсе. Аңа республиканың төрле почмакларыннан ярдәм сорап киләләр. Ул беркемнең дә үтенеченә битараф калмый, ярдәм итәргә тырыша. Барлык тырышлыклары өчен Халыклар дуслыгы ордены белән бүләкләнде. Читтән караганда, аның эшен милләт капкасының сакчысыныкы белән чагыштырып буладыр. Көне-төне милләткә хезмәттә ул. Башкортстанда татар китабы диюгә иң әвәл Динә Морзакаева искә төшә. Ул милләт китабының әнкәсе. Чыннан да, ана телебезнең әдәби нормалары сагында торучы бердән-бер мөхәррир ул.
Менә ничә дистә еллар инде китап нәшриятында мөхәррир булып эшли. Татар телендә чыккан һәрбер китап аның күңеле аша үтә. Йөзләрчә татар китабына фатихасын биргән кеше ул. Үзе әйтмешли, ул һәр авторның аркадашы да, фикердәше дә, хөкемдары да. Бер үк вакытта Башкортостандагы Сахиб Жамал татар хатын-кызлары оешмасын булдырды. Үз янына гүзәл затларны туплады. Шагыйрәләр сүзе Җиһан сөре дигән кичәләр оештырды. Башкортстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре, Ихлас Шәриф журналының мөхәррире Динә Гайнел Баян кызы. Шөкер, бүген дә арабызда. Рәхмәт сезгә, Динә апа. Әнисе, ғазиз баласына Зөһрә исемен биреп, таң йылдызы кебек балкып яшәсен иде дип юраган. Исемендә җисеме, лаеклы ялга чыккач та, җәмәгать эшләрен уртасында кайный Зөһрә Варис кызы Кинҗебаева. Яшьлек еллары әнисенең туган ягы Ярмәкәй якларында уза. Бәләбәй педагогика училищесында олы тормышка юлама. Бердә хезмәт юлын башлый. Хәрби кешегә кияүгә чыга. Язмышаны Германияга алып китә. Анда ире белән эшләүче хәрбиләрнең балаларын җыеп бакча ача. Муса Җәлилнең эзләре буйлап йөри. Фашистларның концлагерьларын үз күзләре белән күреп тетрәнә. Тормыш юлындагы авыр сынауларга бирешмичә, яшәү ямен табып, милли җанлы булып, чын татар хатын-кызын үз йөзендә сынландырып яши алган шәхес ул. Әнисенең юраганы юш килә. Зөһрә Варис кызы Кинҗебаева таң йылдызы кебек бик күпләргә юл күрсәтүче маяк. Бүздәк районының Капек-Кыбау авылында Стелла бар. Стелла 10 бала анасы Мәйкамал Латыповага багышланган. Ул 1943 елда ук герой ана исеменә лаек була. Чыннан да, хатын-кызның бу дөньяга башкара алган иң олы бурычы бала. Мәйкамал Латыпова шушы бурычны 10 тапкыр үтәгән, 8 ул, 2 кыз тәрбияләгән. Ләкин Бөек Ватан сугышы башлангач, Мәйкамал Латыпова 8 улында сугышка озаткан. Стеллага аларның исемнәре утылы хәрефләр белән язылган. 10 бала тәрбияләгән ана йөрәгенә аларның үлемен дә кабул итәргә туры килә. Гап-гади авылда гап-гади хатын-кыз булып гомер кичергән Мәйкамал Латыпова бүген батырлык үрнәге, сабырлык үлгесе. Татар халкының яраткан шагыйрьләре, язучылары башкалар кебек зур шәһәрләрдә генә яшәми. Стәрлетамак шәһәрендә яшәп иҗат итүче шагыйрә Зөмфира Муллагалиеваны белмәгән кеше сирәктер. Аның шигъриятендә нечкә лирика өстенлек итә. Шигырь юлларында кайнар мәхәббәт, сагыну юксыну хисләре ташып тора. Нечкә күңелле Зөмфираны әнисе әкиятләр, җыр-моңнар белән тәрбияли.
Көчле ир, урман хуҗасы, урманчы әтисе аша, Зинфира табигатьне тыңларга өйрәнә. Шулай итеп, Россия һәм Башкортстан язучылар берлеге әгъзасы Зинфира Муллагалиеваның йөрәгендә җирнең моңы, җирнең гомере, җирнең үзе урын ала. Башкортстан энциклопедиясын укыганыгыз бармы? Анда Исмагыйловлар гаиләсенә берничә бит багышланган. Чөнки бу гаиләнең тарихыбызда калдырган изе шундый зур. Ә барысы да Габгади ана сүзе белән Сәрвә Газиз кызы Исмагыйлова белән бәйле. Сәрвә апа гомере буена Байгилде урта мәктәбендә укытучы була. Хезмәт медальләре һәм 2 тапкыр ана даны медале белән бүләкләнгән. Россиянең ат казанган укытучысы. Тормыш иптәше белән Салих улы, тормыш иптәше Ришат Салих улы белән алар 6 балага гомер бирәләр. 5 малай һәм 1 кыз гаиләдә әдәбият, мәдәният, тарих белән танышып үсә. Бүгенге көндә балаларының барысы да фән докторлары, профессорлар. Бу гаилә үзеңнән соң ни калдыру турында уйланырга кирәк дип яши. Фәни дөньядагы иң зур бәхет Сәрвә Газиз кызыныкы кебек якты эз калдыру. Ана, бөек исем. Нәрсә җитә ана булуга? Бу сүзләрне шагыйрь нәкъ менә Фатихова Зөлхия Габдулвали кызы турында әйткән кебек. Зөлхия апа Федоровка районы Балыклыбаш авылында туып үсә. Колхозда шөгендерче булып эшли. Үз гомерендә күпме шөгендер үстергәндер. Анысы билгесез. Ә менә 14 баланы, 10 кыз, 4 малайны табып, карап үстерү. Шөгендер үстерү генә түгел. Ул материнская слава медальләренең барлык дәрәҗәләре, за доблестный труд в годы войны, ветеран труда медальләре белән бүләкләнә. 1968 елда аңа Герой ана дигән мактаулы исем бирелә. Бүгенге көндә Зөлхия апаның 11 баласы намазга баскан. Араларында Хаҗия да бар. Туганнар Башкортстанның төрле почмакларында яшиләр. Бик еш кына туган йортларына кайталар. Коръән ашлары үткәрәләр. Әти-әниләре, әби-бабалары рухына дуга кылалар. Шәкертләре аны яратып Фортуна дип йөритә. Шуннан да аның белән юлың кисешә икән. Сиңа һичшиксез уңыш елмаячак дигән сүз. Сүзем Башкортстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе, Россия югары мәктәбенең ат казан хезмәткәре, Уфа дәүләт сәнгать академиясе Фәрдүнә Касыйм кызы Касыймова турында. Фәрдүнә Касыйм кызының балачагы бөек ватан сугышчыларына туры килсә дә, ул үзен бәхетле кеше ди. Кичкенәдән белемгә һәм матурлыкка омтылган. Мәскәүгә Луначарск исемендәге сәнгать институтына укырга кергән. Аннан соң Кабарды-Балкар республикасында Нальчик театрында 7 ел эшләгән. Мостай Кәрим киңәше белән янә Уфага кайткан. Ул 400 артист һәм режиссерның укытучысы. Бүгенге көндә аларның 250дән артыгы халык артисты дигән югары исемнәр йөртә. Бүген ул балаларының, оныкларының терәге булып, бихисап укучыларының рәхмәт сүзләренә кыйнып яши.
лайыклы Терегуловлар нәселе турында Башкортстанда ишетмәгән кеше юктыр мөгаен. Әйе, күренекле табиблар нәселе. Шушы асыл нәселне лайыклы дәвам иттерүгә үз өлешен керткән Галия Лутфулла кызы Газизова Терегуловларның киленнәре. Зыялы гаиләдә үскән Галия кечкенәдән белемгә омтыла. Булачак профессор Искәндәр Нигъмәтулла улына тормышка чыга. Фән белән җитди мавыккан гаиләдә 3 ир бала туа. Галия 3 улына да матур тәрбия үрнәкләре сала. Уллары Булат белән Рәис техник фәннәр докторлары. Ә иң өлкән улы Роберт билгеле галим, академик, океанолог. Сабыр һәм шибәр, акыллы, олы йөрәкле ана улларына да иң күркәм сыйфатларны бирә. Алар тормыш иптәше Искәндәр әфәнде белән улларына зыялылык, гаделлек, намус сафлыгы һәм туган телгә, татар халкына сөю тәрбияләгәннәр. Шит бала булмый. Ди рус халык мәкале. Хак сүзләр. Узак еллар Нуриман районында Красная Горка балалар йорты директоры булып эшләгән Идия Сафа кызы өчен һәр сабый үзенеке кебек якын була. 1946 елда белемле, тәрбияле, яшь педагогны балалар йорты директоры итеп куялар. Ул балаларның яраткан укытучысына, дустына үрелә. Идия Сафа кызы бүген дә күршеләренә, якыннарына киңәш табыш итеп яши. Кунакчыл мөгаллимәнең йортыннан кеше өзелми. Барсына да сые да, тәмле сүзе дә, йөрәк җылысы да җитә аның. Гомерен ятим балаларга багышлаган хезмәт ветераны Идия Сафа кызы 2 баласы, 8 оныгы, 5 тураны белән матур гомер кичерә. Ак калфакның табылган чагы 90-нчы елларда барлыкка килгән Халыкара татар хатын-кызлар оешмасы Башкортстанда да гөрләп эшли башлаган иде. Шактый эшләр башкарылган, үрләр дә уланган, уңышлар да күп. Ләкин 2015 елга кадәр ак калфакның эше күпмедер дәрәҗәдә сүлпәнәеп калды. Һәм менә оешмага Люция Җәбир кызы җитәкчелек итә башлагач, эшчәнлек җанланды. Республиканың әле теге, әле бу районында ак калфакла үткәрелгән чаралар турында хәбәрләр килеп кенә тора. Менә алар калфак шигәләр, менә татар гаиләсе дигән бәйге үткәрәләр. Бии итек-читекләр дигән дискотекалар оештыралар. Гүзәл затларның яклаучысы булган ак калфакның аклыгы ак килеш калсын. Я, ничек кызым, килеп чыктымы? Килеп чыкты бугай. Таптыңмы инде сорауларыңа җаваплар? Таптым. Менә. Шушы рәвешле без халкыбыз тарихында хатын-кызларның урыны түрдән булуын күрдек. Киләчәктә дә шушы хөрмәтле урынын лаеклы сакласын иде дигән теләктә калабыз. Хөрмәтле дуслар, әле генә гомер юллары белән таныштырган
күренекле хатын кызларыбызның барысы да булмаса да бер ничәсе залда утыра. Рөхсәт итегез аларга Flower Star чәчәк гөлләмәләрен бүләк итәргә. Мырзакаева Динә Гайнел Баян кызы. Кинҗабаева Зөһрә Вәрис кызына. Муллагалиева Земфира Мөхәррәм кызына. Касымова Фәрдүнә Касым кызына. Вафина Люция Ябир кызына. Һәм әлбәттә тамашачыларыбыз алкышлары. Бәйгебезнең инде иң югары ноктасына да килеп җитеп киләбез. Бәйге дигәч бәйге, татар кызы 2018 калфагын кем кияр икән? Кызларның осталыгын төрле яклап күрә алдык. Алар үз бурычларын үтәде. Хәзер инде мөхтәрәм жюри әгъзаларын киңәшмәгә озатыйк. Бу четерекле мәсьәләне алар хәл итәр. Әйдәгез әле, хөрмәтле дусларыбыз, алкышлар белән безнең хөрмәтле жюри әгъзаларын киңәшмәгә озатыйк әле. Яхшы, матур уй ниятләрегезне юллап әлбәттә. Айдар алкышлар белән. Хөрмәтле җан атарларыбыз, жюри әгъзалары, сезне ишеткәндер дип уйлыйбыз. Ә безнең инде бәйрәмебез дәвам итә. Хөрмәтле тамашачылар, без концерт карый торыйк. Рәхим итегез. Җырлый Татарстанның ат казанган артисты Алсу Әбелханова каршылыгыз. Әйдәгез бер керәшеп дуслар. Насыплар булды бүген дә күрешеп хәл белешергә, әрәмгә үткәрмигә әле бергә чакларны. Җаннарыбыз кидә өреп, әнә ничекләр үздереп, җырлый гүзәл Казаныбыз сандугачлары. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларым, тынмасын гармун курай. Ömürgə jırlap yaşargə, tuğanları deyip dəşərgə, nasiplar etsin Xuday. Sitkəndəy sihirli nurun ağılada ağılamın, jilkündürüp көңелләргә килеп урала. Әйтер сүзен әйтә белеп, ни генә күрсә дә түзеп, яшәр халкым җырларыбыз исән булганда. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларым, тынмасын гармун курай. Ömürgə jıрлап яшәргә, туганнары дип дәшәргә, насыплар etsin Xuday. Безнең генә халык җырлый белә, шулай янып, йөрәкләрне биләп ала якты хыяллар. Булсак та кайларда гына күрешергә җай табыла, бергә калыйк, аерылмыйк дуслар.
шулар туганнар. Эй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларым, тылмасын гармун курай. Ömürge jırlap yaşarge, tuğanlar deyip deşerge, nasiplar etsin Huday. Ey benim yakın dostlarım, kurmik yazmış sınavlarım, tılmasın garmunu kuray. Ömürge jırlap yaşarge, tuğanlar deyip deşerge, nasiplar etsin Huday. Ey benim yakın dostlarım, kurmik yazmış sınavlarım, tılmasın garmunu kuray. Ömürge jırlap yaşarge, tuğanlar deyip deşerge, nasiplar etsin Huday. La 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 la. Selam dostlar, la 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 la. Алсу Әбелханова. Сәлем сезгә, дуслар, исәнмесез? Хәерле кич, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Инде жюри алдында җырларга дөрестән дә бик тә катлаулы булды. Жюри киткәч, үземдә менә ничек дәртләнеп киттем, шулай бит? Хәерле кич. Рәхмәт сезгә менә шушындый матур алкышларыгыз өчен. Һәм дә инде икенче җырым шулай сезнең өчен Башкириядә, Башкирия Республикасында гаилә йылы үтә дип ишеттем. Менә шушы гаилә йылы булганга күрә үземнең балаларга багышланган җырымны җырлыйсым килә. Һәм дә инде әлбәттә безнең конкурста катнашучы кызларыбызга шулай ук уңышлар теләп, һәм алар булачак әниләр, аларга әни бәхетен күрергә насыйп булсын, һәм әни бәхете теләп, менә шушы җырны сезгә җырлыйсым килә. Бәхетле бул, балам дип атала. Әйдәгез әле бергәләшеп. Менә бу микрофонны да алып куйсам читкәрәк. Ә безнең балаларыбыз бии торсын. Әйдәгез әле. Эшкерсез йылма юлларың жанга дава, ягымлы һәр сүзең жанга балдай тама. Син шатлыгым, куанычым, бердән берем, синең өчен яшим балам бу дөньяда. Сәламәт бул, балам, гомерле бул, балам, акыллы бул, тәүфиклы бул, бәхетле бул, балам. Сәламәт бул, балам, гомерле бул, балам, акыллы бул, тәүфиклы бул, бәхетле бул, балам. Назлы гөлем, бәхет кошым, таянышым, Худайымнан узын гомер сиңа сорыйм. Гаилә бәхете балам сиңа телим. Барлы үтсен иде синең тормыш юлың. Сәламәт бул, балам, гомерле бул, балам, акыллы бул, тәүфиклы бул, бәхетле бул, балам. Сәламәт бул, балам, гомерле бул, балам, акыллы бул, тәүфиклы бул, бәхетле бул, балам. Әйдә берле, әйдә бергә, менә шулай. Алкышлар. Ой, нинди матур кызлар, әйдәгез әле, әйдәгез бергәләшеп. Безнең чәчәкләребез. Син булганга мин көчлемен бу дөньяда. Авырлыкка һич бирешми алга барам. Якты йолдыз минем өчен җылы кояш. Бәхетемнең иң зурысы син бит балам. Сәламәт бул, балам, гомерле бул, балам, акыллы бул, тәүфиклы бул, бәхетле бул.
бәхетле бул, балам. Акыллы бул, тәүфиклы бул, бәхетле бул, балам. Сәламәт бул, балам. Гомерле бул, балам. Акыллы бул, тәүфиклы бул, бәхетле бул, балам. Сәламәт бул, балам. Гомерле бул, балам. Акыллы бул, тәүфиклы бул, бәхетле бул, балам. Акыллы бул, тәүфиклы бул, бәхетле бул, балам. Менә бит әйдә гүзәле. Siz koya yürüdünüz. Ey ne güzel. Татарстанның ат казанган артисты Алсу Әбілханова. Баш иебез, егетләр, баш иебез. Менә шулай. Поклон, поклон. Поклон. Алкышлар. Менә безнең киләчәкебез. Бәйрәм белән сезне, хөрмәтле дуслар. Рәхмәт. Балалар, налево. Оп. Алкышлар сезнең өчен. Рәхмәт. Сәхнәдә Нур балалар бию ансамбле. Җитәкчесе Юлия Хамиджан кызы Тимербулатова. Казах биюе.
Жырлый Башкортстанның һәм Татарстанның ат казанган артисты Дамира Сәйитова. Наурыз гүзәле 1998 елның Гран-при иясе. Dertlendirek күңелләрне яшьлеге без язлары. Җилкендерми соң көннәрне тәүге сөю назлары. Яшигәнле бу тормышның кадерләрен белеп кенә. Бергә языйк язмышларны бәхетләрдән үреп кенә. Яшигәнле кадерләрен белеп кенә. Бергә языйк язмышларны бәхетләрдән үреп кенә. Гомер үтә димигәле, алда үтәсе юллар бар. Күрмәгәндә җитәкләшер ярдәм итәр куллар бар. Яшигәнле бу тормышның кадерләрен белеп кенә. Бергә языйк язмышларны бәхетләрдән үреп кенә. Dertləndirək күңелләрне яшьлеге без язлары. Җилкендерми соң көннәрне тәүге сөю назлары. Яшигәнле бу тормышның кадерләрен белеп кенә. Бергә языйк язмышларны бәхетләрдән үреп кенә. Яшигәнле бу тормышның кадерләрен белеп кенә. Бергә языйк язмышларны бәхетләрдән үреп кенә. Яшигәнле бу тормышның кадерләрен белеп кенә. Бергә языйк язмышларны бәхетләрдән үреп кенә. Бергә языйк язмышларны бәхетләрдән үреп кенә. Бәхетләрдән үреп кенә. Башкортстанның һәм Татарстанның ат казанган артисткасы, Уфа Нур Татар дәүләт театры актрисасы Дамира Сәйитова. Нәүрүз гүзәле 2013 елның Гран-при иясе, Казан сәнгать институтының халык биюләре кафедрасы хореографик сәнгать факультетының 4-нче курс студенткасы Ямалдинова Рима Памир биюе.
жырлар авторы, композитор, яраткан жырчыбыз Флюра Шарипова жырлый. Матур үтсен безнең гомерләр, җан туганнар белән үгерләп яшик, булмасын бердә үкенүләр. Күрешеп яшик, йөрешеп яшик, эй газиз туганнарым, кадерле дә, якында сез, йөрәктә булганнарым. Күрешеп яшик, йөрешеп яшик, эй газиз туганнарым, кадерле дә, якында сез, йөрәктә булганнарым. Яда үскен құшлар кебек, ұштық инде тірілі яқларға. Қадірлі мезгелін бала шақнан қалды көңілләрдә сақларға. Күрешіп яшик, йөрішіп яшик, эй ғазиз туғаннарым, қадірлі дә, яқында сіз, йөрәктә булганнарым. Күрешіп яшик, йөрішіп яшик, эй ғазиз туғаннарым, қадірлі дә, яқында сіз, йөрәктә булганнарым. Рәхәт яшәү сере, бәхет көче, бары тик туганнар беләндер. Күмелеп шатлыкка, уңышларга, туганнар белән үтсен гомер. Күрешеп яшик, йөрешеп яшик, эй газиз туганнарым, кадерле дә, якында сез, йөрәктә булганнарым. Күрешеп яшик, йөрешеп яшик, эй газиз туганнарым, кадерле дә, якында сез, йөрәктә булганнарым. Рәхмәт. Бу Алия Султан сүзләренә күрешеп яшик дигән җыр булды. Хәзер яннарымда син булгач. Сүзләре дә көйдә минеке. Күнеләшкәннәр, әйдә көнләшсен, сөйләгәннәр сөйләсен. Йөрәгебез генә көймәсен, җанга суык тимәсен. Сайраганда сары сандугач, канат кага кара карлугач, ятлар кирәк түгел, сөю тулы күңел, яннарымда җаныем син булгач. Сайраганда сары сандугач, канат кага кара карлугач, ятлар кирәк түгел, сөю тулы күңел, яннарымда җаныем син булгач. Канаты җәеп очсаң гына, күккә менеп буладыр. Сөеп, сөелеп яшәсәң, җанга ләззәт туладыр. Сайраганда сары сандугач, канат кага кара карлугач, ятлар кирәк түгел, сөю тулы күңел,
жаныйым сен болғаш, сайрағанда сары сандуғаш, қанат қағып бара қарлығаш, ұятар керек түгел, сүйі толы көңіл, янарымда жаныйым сен болғаш. Қанатыбыз ғана сынмасын, жанға сағыш толмасын. Жырлап үгіріліп ешігелі, өкінерлік болмасын. Сайрағанда сары сандуғаш, қанат қағып бара қарлығаш, ұятар керек түгел, сүйі толы көңіл, янарымда жаныйым сен болғаш. Сайрағанда сары сандуғаш, қанат қағып бара қарлығаш, ұятар керек түгел, сүйі толы көңіл, янарымда жаныйым сен болғаш. Сайрағанда сары сандуғаш, қанат қағып бара қарлығаш, ұятар керек түгел, сүйі толы көңіл, янарымда жаныйым сен болғаш. Сайрағанда сары сандуғаш, қанат қағып бара қарлығаш, ұятар керек түгел, сүйі толы көңіл, янарымда жаныйым сен болғаш. Сайрағанда сары сандуғаш, қанат қағып бара қарлығаш, ұятар керек түгел, сүйі толы көңіл, янарымда жаныйым сен болғаш. Ұятар керек түгел, сүйі толы көңіл, янарымда жаныйым сен болғаш. Зур рәхмәт. Уйгур биюін Қызы Ләйлә белән бий Нәврүз гүзәле 2001 елның финалисткасы Ләйсән Сафиюлина. Қызым биюі.
Сәхнәдә яраткан игезәкләребез, автор башкаручылар Алмаз һәм Айдар Юнусовлар. Алмаз Айдар Юнусовлар, алкышлар. Зур рахмет, хайырлы кишләр. Бик котлыйбыз шундый матур бәйрәм белән. Татар кызлары һәр вакытта безнең Россиябызның, бөтен дөньябызның йөзек кашлары булып тора. Гел шулай булыгыз. Татар кызлары, без сезне яратабыз. Бәйрәм белән. Ал чәчәкләр үзем, юлларыңа тезем, җыям сиңа чәчәк бәйләмен. Тик син генә юк шул, йөрәгемдә ут шул, кайчан җитәр күңел бәйрәмем. Кил инде, кил инде, кил инде иркәм, мин сине һаман да көтәм. Сөю бит ул җаным мәңгелек, яшик җирдә кадерен белеп. Кил инде иркәм, мин сине һаман да көтәм. Сөю бит ул җаным мәңгелек, яшик җирдә кадерен белеп. Biz үтәсе юллар, җитәкләшеп куллар, еллар белән еллар арасы. Ник һаман килмисең, хәлемне белмисең, тирәнәя йөрәк ярасы. Кил инде,
Min seni hamanda kütem Süyü bitul canım мәңгілік Яшік жерде қадірін білем Татар қыздары, тауыш беріңіз әлі. Залда татар егіттері бар ма? Тауыш беріңіз әлі. Келінді еркем Min seni hamanda kütem Canım мәңгілік Яшік жерде қадірін білем Келінді еркем Min seni hamanda kütem Süyü bitul canım мәңгілік Яшік жерде қадірін білем Süyü bitul canım мәңгілік Яшік жерде қадірін білем Келінді Olmaz Oyдар olmaz Yunusovlar. Зор рахмет.
Бүгін біз Уфабызда 15-ші тапқыр Татар қызы бәйгісін уздырып, bu матур шараның шахиттері болдық. Қазір сәхнә түренә Башқұртстан Республикасы Бірлік Татар Милли Мәдәни Иҗтимагый оешмасының башкарма директоры, Татар қызы 2018 конкурсының проект директоры Нәфисә Фәйрүз қызы Акшуринаны һәм Башқұртстан Республикасы нәшрият йорты Қызылтаң нәшрияты мөхәррире Фаил Камил улы Фатхетдиновны шақырабыз. Хәерле кич, тамашачылар. Татар қызы ул республикабыз татарларының иң шагу, иң күркәм бәйрәмнәренең берсе. Татар қызы ул безнең өчен тарих төпкеленә бер сәяхәт. Татар қызы ул бүгенге хатын кызларыбызның билдәле шәхесләребезнең иң күркәм, иң яхшы кешелек сыйфатлары. Ул татар хатын кызының рух көче, аларның эчке һәм тышкы матурлыклары. Татар кызы безнең өчен татар эшкуарларының, игенәчеләребезнең матди ярдәме. Татар кызы инде 5 ел, татар кызын безнең Нур сәхнәсендә инде 5 ел Бірлік оешмасы әзерли һәм үткәрә. Бірлік оешмасы ул әзгенә эшчән дип әйтәлмим, нык эшчән. Güzellikкә гашык, һәм әзгенә хыялый кызлар һәм егетләр. Татар кызы ул безнең инде 5 ел берничек тә алышынмаган, берсе дә алышынмаган постановочный сәхнәгә куючы группабыз. Хәзер барысы да сәхнәгә чыгалар. Татар кызы ул бер вакытта да мин түгел, мин режиссер, мин проект җитәкчесе, мин оргкомитет җитәкчесе түгел. Татар кызы ул һәр вакыт без, ул команда. Милли мәдәни мәркәзебез тарихында зур урын тоткан, бу чараны әзерләүдә зур көч салган оештыру комитеты һәм аны тиешле дәрәҗәгә җиткереп әзерләгән, сәхнәгә чыгарган режиссер куючылар төркемен бирегә чакырабыз. Татар кызы 2018 конкурсының режиссеры Зиннур Фәрит улы Сөлейманов. Заманча драматургия һәм режиссур үзәгенең Стәрлетамак театры художество җитәкчесе. Музыкаль режиссерыбыз Әфәрим Садык улы Акчурин, Башкортстан Республикасы атказанган сәнгать эшлеклесе. Хореограф, Башкортстан Республикасының атказанган артисты, Арликин исемле Бүтін Русия милли премиясының лауреаты, театр балетмейстері номинациясында Рәмизә Санир кызы Мөхәммәтшина. Сәхнә сөйләме буенча репетитор Мәхмүд Мөдәрис улы Фатихов, Башкортстан Республикасы атказанган артисты, Уфа Нур Татар дәүләт театры артисты. Дефиле буенча устаз Елена Лукманова, модель бизнес академиясы мөдире. Шулай ук оештыру комитеты Гөлшат Сафина, Лейсен Сираева, Гөлнарита Камалова, Миләүшә Латыпова, Зөхрә Исламова, Лейсен Софиуллина, Альбина Касымханова, Зәлия Ахунова, шулай ук Алсу Төхватуллина, Гөлнара Хасанова, Альбина Вильдановалар. Хөрмәтле дуслар, әле без тапшырган рәхмәт хатлары. Алар Дәүләт Думасы депутаты, Башкортстан Республикасының Халыклар дуслыгы йорты җитәкчесе,
Зөһрә Җиһанур кызы Рахматуллиндан булды. Ул инде сезгә барыгызга да үзенең зур сәламнәрен җиткерә. Бүген ул киләлмәде, чөнки кичә генә төнлә алар Дәүләт Думасы делегациясе Боливияга рәсми визит белән киттеләр. Сезнең барыгызга да Зөһрә Җиһануровна исеменнән кайнар сәлам. Шулай ук хәзерге менә тапшырылачак рәхмәт хатлары. Ул инде шулай ук Дәүләт Думасы депутаты, Татар Федераль Милли Мәдәни Автономиясы иҗтимагый оешмасының рәисе Илдар Ирек улы Гыйлметдинов исеменнән. Рөхсәт итегез шушы рәхмәт хатын тапшырырга Ахунова Зәлия Рәфисовнага. Шушындай ук рәхмәт хаты Шихабетдинов Мәдәрис Хасановичка. Илдар Ирековичның шулай ук шушындай ук рәхмәт хаты Нур театры директоры Хазиев Илдар Азхамулына. Hürmetli dostlarыбыз, әйдәгез әле көчле алкышларыгыз белән шушы матур чарага зур көчләрен, улы көчләрен салган шаһитләребезне аларның почетлы урыннарына озатыйк. Рәхим итегез. Без инде безнең гүзәл кызларыбызны янәдән сәхнәгә чакырабыз. Рита Ахматова, Дүртөйле районы. Илнара Зиннурова, Шаран районы. Эльвира Гафарова, Мәләвез районы. Лияна Каримова, Туймазы районы. Лияна Каюмова, Агыйдел шәһәре. Айгөл Сабирова, Кушнарен районы. Айгөл Гыйззатуллина, Миякә районы. Гөлшат Шаяхметова, Кушнарен районы. Алсу Ишбулдина, Стәрлебаш районы. Шулпан Кашанова, Балташ районы. Аделина Исхакова, Стәрлебаш районы. Алсу Хайдарова, Благовещен районы. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, бәйрәмебезнең иң тантаналы мизгелләре якынлаша. Тиздән, бик тиздән без быелгы Татар кызы бәйгесендә җиңүченең исемен беләчәкбез. Хәзер сәхнәгә Татар кызы 2018 бөтен Россия бәйгесендә катнашучыларны котлау өчен жюри рәисе, Татарстанның һәм Башкортстанның халык Русиянең ат казанган артисты Идрис Мәдәрис улы Газиевны чакырабыз. Рәхим итегез. Айныр алкышлар. Нурлы 100 номинациясына ия була Татар кызы 2018 Республика матурлык конкурсы финалисты Аделина Исхакова, Стәрлебаш районы. Ягымлылык алиһәсе номинациясына ия булган Татар кызы 2018 Республика матурлык конкурсы финалисты Айгөл Сабирова, Кушнарен районы. Зирәк кыз номинациясына ия була Татар кызы 2018 Республика матурлык конкурсы финалисты Гөлшат Шаяхметова, Кушнаренко районы.
Тыйнаклык алиһәсе номинациясына ия була. Татар кызы 2018 Республика матурлык конкурсы финалисты Айгөл Гыйззатуллина, Миякә районы. Зифа Буй номинациясына ия була. Татар кызы 2018 Республика матурлык конкурсы финалисты Шулпан Кашанова, Балташ районы. Житіз Шитік номинациясына ия була. Татар кызы 2018 Республика матурлык конкурсы финалисты Рита Ахметова, Дүртөйлі районы. Сандуғаш номинациясына ия була. Татар кызы 2018 Республика матурлык конкурсы финалисты Лияна Кәримова, Туймазы районы. 5000 сертификат ювелир үзәгенә. Зиялылы өлгісі номинациясына ия була. Татар кызы 2018 Республика матурлык конкурсы финалисты Эльвира Гафарова, Мәләвез районы. Һәм шулай ук 10 меңлек сертификат Омега электроника магазинынан бүләк ителә. Зәвыклы кыз номинациясына ия була. Татар кызы 2018 Республика матурлык конкурсы финалисты Эльнара Зиннурова, Шаран районы. Шулай ук актерлык осталыгы номинациясына ия була. Татар кызы 2018 Республика матурлык конкурсы финалисты Лияна Каюмова, Агыйдел шәһәре. Ак Калфак номинациясына ия була. Татар кызы 2018 Республика матурлык конкурсы финалисты Алсу Хайдарова, Благовещен районы. Алкышлар. Нәфис сүз номинациясына ия була. Татар кызы 2018 Республика матурлык конкурсы финалисты Алсу Ишбулдина, Стәрлебаш районы. Шулай ук Алсу бүләкләнә блендер белән махсус һәм меховой жилет. Кызлар Серафимовская Пушинка фабрикасыннан бирнә мендәрләре белән бүләкләнәләр. Директоры Рәсим Касым улы Саид Баталов. Башкортстан Республикасы Бирлек татар милли мәдәни иҗтимагый оешмасы бүләкләй. Дары Башкирия җәмгыятеннән бүләкләр. Генераль директоры Азат Шарифҗан улы Юсупов. Хәзер сәхнәгә Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары, Бөтен дөнья татар яшьләре форумы рәисе, Халыкара татар кызы 2018 конкурсының башкарма директоры Тәбриз Мөдәррис улы Ярруллинны чакырабыз. Рәхмәт итегез. Башкортстанга, Уфага, Казаннан, Татарстаннан кайнар сәлам. Килгән бер Башкортстанны мактап алыйм инде. Без бик күп йөрибез шушындый төбәкләрдә уздырыла торган финалларда, татар кызы бәйгеләрендә, һәм бик еш кына үзләренең чыгышлары белән Башкортстаннан, Татарстаннан булган кызлар финалга узалар, җиңәләр.
һәм инде шушында үзләре укыган, яшәгән төбәкләрдән киләләр, катнашалар финалда. Һәм бу юкка гына түгел, алар шибәр дә, ішкі ғырурлығы да бар аларның, һәм иң мөһиме, аларның күбесе үз туган телләрендә, татар телләрендә камил сөйләшәләр. Һәм Башкортстанга да мин уңышлар телим. Монда җиңгән кыз, аны без көтеп калабыз Казанда, ярым финалда, август айында алар бер атна Казанда яшәп, башка калган 30 төбәктән җыелган кызлар белән бергә ярышып, инде октябрь айында узачак финалда катнашачаклар. Алла бирсә, һич шиксез Башкортстан кызлары бик көчле булалар, алар финалда катнашырлар. Һәм мондагы тамашачыны да кемгә ошады, көтеп калабыз Казанда 5 октябрь зур Татнефть-арена залында меңнәрчә тамашачы белән халыкара татар кызы бәйгесендә катнашырга. Рәхим итегез безгә Казанга. Уфада узучы татар кызы бәйгесе озын гомерле һәм дәвамлы булсын. Амин. Һәм бөтен дөнья татар конгрессыннан һәм Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгыннан бүләкләр тапшырыла. Махсус номинацияларда бар бүген, бүләкләр күп. Оештыручыларның теләкләре буенча күреп торасыз, егетләр бүген әз генә. Калган бүләкләрне кем биргәнен, нәрсә бүләк иткәнен игълан итәбез дә, чара тамамлангач үзләренә тапшырырбыз. Бүләкләр аларны менә монда көтеп торалар. Сәхнә артында, кадерле дуслар. Дуслык алиһәсе номинациясе белән бүләкли Башкортстан халыклары ассамблеясы Рита Әхмәтованы бүләк дивар сәгате. Кызлар иң дус кызны үзләре сайлады һәм Дүртөйле районы хакимияте җитәкчесе Ринат Мәзгуд улы Хайруллиннан бүләк Шәйнүк. Сахиб Жамал номинациясы белән бүләкли Башкортстан Республикасы Сахиб Жамал иҗтимагый төбәк оешмасы Алсу Хайдарована. Бүләк Зөһрә Исламова эшләгән һәм чиккән калфак белән алъяпкыч һәм Благовещенск районы хакимияте җитәкчесе Фәрит Хәмит улы Фазыловтан бүләк. Нур номинациясе белән бүләкли Уфа Нур Татар дәүләт театры Лиана Каюмованы. Бүләк Нур театрына 2 кешелек чакыру һәм театр студиясының 1-нче дәресенә сертификат. Шулай ук Агыйдел шәһәре хакимияте җитәкчесе Фәнис Яфас улы Гыйльфановтан бүләк. Алтын ювелир үзәгеннән 10 меңлек сертификат. Туган як номинациясе белән бүләкли Уфа шәһәр Киров районы мөселманнарының Ихлас дини оешмасы Айгөл Гыйззатуллинаны. Бүләк 57 прибордан тора: чәй, кахва һәм аш, итальян сервис. Һәм Мекке районы хакимият башлыгы Ришат Габдрашит улы Актугановтан бүләк. Күркәм гаилә кызы номинациясе белән бүләкли Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясе Эльнара Зиннурованы. Бүләк милли яулык. Һәм Шаран районы хакимияте җитәкчесе Илгиз Магдан улы Самигуллиннан бүләк. Туган як Шаран турында китап һәм 5000 сумга сертификат. Милләт өмете номинациясе белән бүләкли Татарстанның Башкортстандагы даими вакиле Айгөл Сабирована. Бүләк затлы Муенса һәм Кушнарен районы хакимият башлыгы Руслан Вил улы Нургалиевтан бүләк 2000 сумга сертификат.
Ана телен саклаучы номинациясы белән бүләкли Бөтен дөнья татар конгрессы Алсу Ишбулдинаны. Бүләк китаплар һәм үзенчәлекле калфак. Диләфрүз номинациясы белән бүләкли Диләфрүз газета редакциясы Алсу Ишбулдинаны, шулай ук бүләк Сваровский ташларыннан затлы алкалар һәм муенса. Һәм шулай ук Стәрлебаш районы хакимият башлыгы Фәнур Зөфәр улы Туктаровтан бүләк 5000 сумлык блендер. Шулай ук авыл кызы номинациясы белән бүләкли Русиянең татар авыллары иҗтимагый оешмасы Аделина Исхакованы. Бүләк кулдан эшләнгән татар авыллары дип язылган сәгать һәм Стәрлебаш районы хакимият башлыгы Фәнур Зөфәр улы Туктаровтан бүләк 5000 сумлык блендер. Татар кызы 2018 ВКонтакте төркемендә бик тырыш сайлау барды. Тамашачы сөю номинациясы белән бүләкли Башкортстан Республикасы Эшкуарлар ассоциациясы Чулпан Кашанованы. Бүләк планшет. Өмет номинациясы белән бүләкли Өмет Башкортстан Республикасы Татар яшьләре газета редакциясы Чулпан Кашанованы. Бүләк Өмет гәзитенә подписка. Һәм шулай ук Балтач районы хакимият башлыгы Илгиз Әхвәс улы Субушевтан бүләк 5000 сумга Алмаз холдинг ювелир компаниясыннан сертификат. Милли рухлы номинациясы белән бүләкли Башкортстан Республикасы Татарлары конгрессы Гөлшат Шаяхметованы. Бүләк шиккән 2000 тышы Зөһрә Исламова эшләгән һәм шиккән калфак һәм алъяпкыч. Айсылу Акчурина эшләгән затлы этник муенса һәм Кушнарен районы хакимият башлыгы Руслан Вил улы Нургалиевтан 2000 сумга сертификат. Кызылтаң кызы номинациясы белән бүләкли Башкортстан Республикасы нәшрият йорты Кызылтаң нәшрияты Эльвира Гаппарованы. Бүләк сервис. Һәм Мәләүз районы муниципаль район хакимият башлыгы Рөстәм Наил улы Шәмсетдиновтан, Мәләүз шәһәре татарлары оешмасы рәисе Рөстәм Рауил улы Якиевтан, Мәләүз муниципаль районы советы депутаты Ирек Муфаздал улы Габбасовтан бүләк 10,000 сумга сертификат. Һәммә безнең дә күңелендә бер сорау яңгырый. Кем ул безнең гүзәлләрдән дә гүзәл, сылулардан да сылу якты йолдызыбыз? Кем ул? 2018 ел гүзәле. Кем ул? Татар кызы 2018. Бу сорауга җавапны мөхтәрәм жюри әгъзалары бирә һәм белә. 2018 елгы Татар кызы республика бәйгесенең җиңүчесен игълан итү өчен сәхнәгә Хазинә тур оешмасының җитәкчесе, Башкортстан Республикасы Дәүләт җыелышы Курултай депутаты ярдәмчесе, Башкортстан Республикасы тур индустрия ассоциациясе рәисе Камил Алим улы Сиражетдиновны чакырабыз. Рәхим итегез. Рәхим итегез. Хәерле кич, хөрмәтле җәмәгать, кадерле конкурста катнашучы кызлар. Бу чыннан да бик матур көн. Оештыру комитетын нашы бәйгене ничә еллар буе оештыруда күп көч салган кешеләргә зур рәхмәтемне белдерәсе килә. Чыннан да шундый бәйгеләр, шундый матур безнең милләтебезнең матурлыгын билгели торган бәйгеләр булса, киләчәк татар милләтенең киләчәге булыр, яшәр. Безнең кызларыбыз шундый ук матур, тыйнак матурлыкларын саклап, 100 еллар, 1000 еллар дәвамына шулай дәвам итерләр дип ышанып каласы килә. Һәм дә инде җиңүчегә килгәндә инде кызлар барсы да матур, барсы да актив, берсеннән берсе шибәр, барсына да бүләк бирәсе килә.
Ләкин жеңуші біреу генә була. Һәм дә инде бүгенге Татар кызы 2018 республика моторлык конкурсы финалисты итеп гран-прины Балташ кызы Кашанова Шулпанга бирелә. Һәм дә инде менә безнең Хазинатур компаниясыннан бүләк Европага 60 000 сумлык путевка. Колфакны кидерә республика моторлык бәйгесе Татар кызы 2016 гран-при иясе, федераль Татар кызы 2016 җиңүчесе Эдельвейс Ихсанова һәм халыкара Татар кызы 2017 бәйгесе җиңүчесе Татарстан кызы Гөлназ Гатина. Айнар, алкышлыйбыз. Татар кызы Нәүрүз гүзәле 2018 Шулпан Кашанова. Хөрмәтле дусларыбыз, менә шулай үзебез дә сизмәстән матур мизгелләребез үтеп китеп тә бара. Ә бүгенге чараны, матур, гүзәл чараны алып бардылар. Уфа Нур Татар дәүләт театр артисты Гөлназ Тимирҗан кызы Биктимирова һәм Азат Фәрит улы Арсланов. Бүгенге кичәбезгә килгән кунакларга, жюри әгъзаларына бик зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Шулай ук кызларыбызга алкышлап, көч, дәрт биреп, аларны рухландырып торган тамашачыларыбыз, сезгә иң зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Хәзер халкыбызның гимны булып танылган туган тел җырын бергәләп башкарыйк. Туган тел, и матур тел,
Navruz güzeli Tatar kızı 2018 konkursu şuşunun bilen tamam dostlar. Рәхмәт зур итеп сезгә алкышларыгыз. Кайнар алкышларыгыз өчен кадерле табышчылар. Şeşekleriniz için zor rahmet. Sağ bulunuz dostlar.